Туган телдә сөйләп аралашу якынайта кеше арасын. Кайда гына яшәмәсен татар, үз милләттәшләрен барласын. Чит телләрне белү кирәк тә соң, туган телең ятим калмаса. Гаилә асылы шунда ачыклана, ана телен бала аңласа. Ана белән бала рәхәтләнеп аралашса татар телендә, татарлыкның дәрәҗәсе арта, иртәгәсе килер көнендә. Бала шулай әкрен генә дәшә, үз телендә, ана телендә, шундый җылы булып ишетелә, сәлам бирсә туган телендә. Сәлам, дустым, син ничек уйлыйсың? Беләләрме җирдә без барын? Чын йөрәктән татар аваз салса, кайтавазы чорнар җир шарын. Туган телем, газиз әнкәм теле, күңелемнең җылы назы син. Мөселманны киләчәккә эндәр, мәңге үтмәс якты язы син.